Элек татар театры минем өчен теоретик яктан кызыклы иде. Ягъни гади татар егет һәм кызларының җыелып профессиональ сәнгать тудыру феномены. Еллар узгач, инде театрга якынайгач, аны идеаллаштыра башладым. Тукай сүзләре белән әйтсәк, мөкатдәс, ул бөек, ул гализат ул дип пафослырак кабул итә идем. Бүген миңа театр кешенең үзе кебек. Ягъни аңа да ниндидер ялгышулар, ниндидер кимчелекләр хас. Ул да эзләнә, үз-үзеннән канагать түгел. Шулай ук дәрте дә бар, аның күңел төшенкелеге дә. Шуңа да ул миңа бүген дустым кебек. Чын дуслар белән ачыктан-ачык сөйләшергә мөмкин. Аларны ничек бар, шулай кабул итәсең, турысын да әйтәсең һәм ул үпкәләмәячәк. Ул да сине ничек бар, шулай кабул итә. Ләкин төгәл беләсең, ансыз яшәү мөмкин түгел. Һәм бәлки ул да синнән башка яши алмас иде кебек. Бәйрәмең белән театр, бәйрәмең белән ахир.